Köprüden çıkkan vakitte indi batasın çulmasın bir mingene jirmeyin bitindi. Beten kişi jiri şundan. Tiginde askalar şeyler onda da çıkalar, bunda da çıkalar. Şuna göremeyden bulmaz mıyken tırışıp karayım deyip uylağına şimdi bu. Көпір салдырған дегеш те ул миллионер да эшмәкәрдә түгел, авылның ак әбие, артык кереме дә юганың, пенсиягә яши. Яхшы күпердән йөрү теләге бар. Гомер буе чыкыр аша җимерек басмадан азапланып чыгулар үзәккә үтте ди. Ошо ondan da kısıp edem küpümü azaplanıp salgan neyindi bu. Tege akşam jitip, akşam artıp alaytып işlеген iş түгел. Яхшылык эшләдә суга сал, халык белмәсә, балык белер дип юккана әйтмәгәннәр. Менә ул Гөләра ханымның үз акчасына салдырган шушы күпре ул тулысынча тимердән эшләнгән. Ян якка кешеләр егылып төшмәс өчен шундый ныгытмалар да куйганнар. Язын әлеге чокырдан шаулап гөрләп кар сулары ага. Гомумән моннан үтеп йөрү мөмкин түгел. Ә инде күпер салганнан бирле менә шушы сукмактан күренгәнчә монда кешеләр өзелеп тормый. Хәзер авыл халкы күпердән узган саен Гөләра ханымга рәхмәтләр укый. Аллага шөкер, Гөләра апайга бөтен авыл исеменнән шын күңелдән рәхмәт әйтәбез. Менә шушы күперне уйлап шулай салдыру өчен моннан егылгалаган кешеләр дә булды. Инде теге якка чыгу, бу якка чыгу bir проблема иде. Аны рәхмәт ясың Гөләра апайга. Бик әйбәт булды бу күпер. Моны бик читен йөрергә, суга, ташу төшәмендә бик җайсыз иде. Менә бик әйбәт булды инде, Гөләра апайга рәхмәт ясың. Бүген Гөләра әби үзе салдырган күпер янына чыга алмады, сәламәтлеге какшап тора. Шулай да көн сайын кышларга җим сала ул. Хәзер су китерәсе юк, идән юасы юк, кибеткә барасы юк. Телефондан гына шалтыратам да июмә китереп бушаталар. Гөләра Сөләйманова яшь чагында урманда агач кәрткән мех фабрикасында тегүче булып эшләгән. Бу авылда 45 ел яши. Ире Фәрит Бакыйлыкка күчкән. Яңа күпер Гөләра әбинең өй янында гына урнашкан. Бик авырлык белән яшәгән тормышында. Намазларда укый алмыйм. Шуңа күрә әле булса да үземә савап булмас микән дип әйтеп, ничә елдан бирле җыйдым. Әйтәм, үзем үлгәннән соң да исләрне алырлар. Bir иделек эшлимә дип эшләдем. Орча районының Утар аты авылы җирлеге башлыгы 9нчы дистәне ваклаучы әби күпер салдырам дигәч аптырап киттем ди. Киңәшләшеп, узган ел күперне ясап та куйганнар. Минем җыйган акчам бар ди, әйдә үзем эшләтәм. Җария садакасы булыр дип, Гөләра апа 100 мең сум акча җыйдым мин ди, менә шушы күперне эшләтергә дип. Акчаны алып, материаллар кайтардык. Шуннан 2 кешене яллап көн ярым дигәндә шушындый матур күпер эшләнде. Гөләра Сөләйманованы бу игелекле гамәл өчен республиканың ел иганәчесе конкурсына тәкъдим иткәннәр һәм ул анда җиңү яулаган. Президент имзасы белән диплом тапшырганнар. Хәзер бу күпер аша исән-сау йөрергә язсын ди. Орча районыннан Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.